Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala İbrahim suresinin 34. ayetinde ayta ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha de. Eğer dedi Rabbimiz Allah Teala'nın de nimetlerin sanı başlasağız de siz onu sanab bitire almazsınız de. Hamçınlap da tire-ягыбызга карасак, үз тормышыбызга карасак, Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән ниъмәтләре бик күп төрле. Моны санап бетергесез. Әмма ләкин без яши инде шушы дөнья мәшәкатенә чумып, онытабыз, һәм инде шулай булырга тиеш дип кабул итә башлыйбыз шушы Аллаһ Субхана Тәгаләнең безгә биргән ниъмәтләрен. Шуңа күрә бу ниъмәтләрне һәр вакытта да истә тотып, безгә шөкр кылып, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булырга кирәк инде. Һәм иң зур ниъмәтләрнең берсе ул шушы безне ислам диненә кертүе. Тауфик, хидаят биреп инде безне мусламаннардан кылып, үзенә гыйбадат кылучылардан булдырганына күрә. Кемнә бу ислам динидә, дин тотуда ул бик зур ниъмәт. Тирә-ягыбызга караса күпме адашуда йөргән, тормыш максатын тапмаган, белмәгән кешеләр бар. Әмма ләкин Аллаһ Субхана Тәгалә миллионлаган кеше арасында безне сайлап алып, һәрберебезне шушы туры юлга бастырды. Бу инде күрсәтә Аллаһ Тәгалә безгә хәерлек тели, безгә җәннәт тели. Чөнки бит инде җәннәткә керә ала, аңа итагать итеп, аңа намаз укып, ураза тотып, мөмкинчелеге булса хаҗ кылып, закат биреп, изгелекләр кылып, төрле шушы яхшы гамәлләр кылып, ихластан инде эшләгән кешеләр генә җәннәткә керә ала. Шулай булгач, Аллаһ Тәгалә шушы юлга бастыргач, Аллаһ Тәгалә безгә яхшылык тели. Һәм моңа шулай бик зур шөкер әйтергә кирәк. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы ислам дине ул, шушы дингә бастың икән, бу Аллаһ Тәгаләнең бик зур бүләге безгә карата. Моның бик каты кадерен белергә кирәк безгә. Шөкер итәргә кирәк. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә моңа шулай Мәйдә сүрәсендә әйтә бит: "Ал-яума акмалтум лакум динакум." Һәм мин дә бүген дә dinni de тулысынча ирештирдим де, һәм нәрсәде ватмамту алейкум ниъмати де. Һәм де шулай ук бүген де шушы ниъмәтемне де, шушы ислам динен, күрәсезме, анда ниъмәт дип әйтә. Шушы ниъмәтемне де тулыландырдым де. Һәм радиту лакумул ислам динен. Һәм шушы ислам диненә мин риза булдым де. Менә бу дәлил булып тора, шушы ислам дине дә ул ниъмәт булуы турында. Менә бу бик зур ниъмәт безгә. Безгә моның өчен Аллаһ Тәгаләгә бик каты шөкер итәргә кирәк. Раббым бер Алла, барча мактаулар сиңа, шушы безне туры юлга бастырган өчен дип инде. Кызганычка каршы без мусламаннар булгач инде без аны гадиләштергәч, шулай булырга тиеш дип кабул итәбез. Әмма ләкин онытабыз, менә шушы зур бүләге турында инде. Икенче иң зур бүләге ул безгә карата ул шушы сәламәтлек бирү. Әлхәмдүлилләһ, барчабыз да үз аягыбыз белән йөрибез, үз күзебез белән күрәбез. Үз кулыбыз белән тотып ризыклар ашыйбыз. Бу бик зур ниъмәт. Әгәр дә үзебезнең нинди ниъмәттә яшәүебезне беләсебез килсә, карарга кирәк. Шушы мәсәлән, күз ниъмәтен генә беләсебез килсә, сукырларга карыйк. Бер галим әйткән бит, Аллаһ Тәгалә сиңа биргән ниъмәтен кадерен беләсең килсә, 1 минутка күзеңне генә йомып ал дигән. Күзеңне генә йомды, үзеңне сукыр икән дип уйлап кара ди. Син аңлаячаксың нинди зур бәхетле кеше икәнеңне ди. Шушы күзең белән күрә аласың, дөньяның шушы матурлыгын күрә аласың. Әгәр дә күзең булмаса да, бер матурлыкны да күрә алмассың ди. Кайбер атта зарланабыз бит инде. Аякларыбыз сызлый, кулларыбыз сызлый дип уйлап карыйк, бар бит аяксыз кешеләр, аларны кыз сызламый. Чөнки аларның юк аяклары. Әмма ләкин безне сызласа да ул йөреп тора, әлхәмдүлилләһ. Безне шушы басып укыйбыз, мәчеткә килтек, бүтән төрле изгелекләр кылабыз. Сызласа да ул безнең бар, йөри. Әлхәмдүлилләһ. Кайберебез зарланан да, кул башыма урта нитә дип, бер кешенең бит кулы юк, 2 кулы юк, яки 1 кулы юк. Әмма ләкин ул безне нинди булса да, тотып ашый торган, тотып эшли торган, авыртса да ул кулыбыз бар. Шөкер итәргә кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Шушы сәламәтлеге өчен. Менә караса бит күпме инвалидлар бар. Шулай бит. Кемнең күзе күрмәй, кемнең аяклары юк, кемнең куллары юк, кем ишетмәй, кем сөйләшә алмый.
Ләкин алхамдулилlah бөтенебез сөйләшә ала, күрә ала, йөри алабыз. Бу Аллаһтан бик зур безгә бирелгән ниъмәте. Моның кадерен белергә кирәк, шөкер итәргә кирәк. Акыл ниъмәте, шулай ук уйлый алабыз, фикерли алабыз. Шулай ук бар бит акылсыз кешеләр. Акылсыз кешеләр инде теләсә инде фахиш эшләр эшләп йөриләр, чөнки аларның инде акылы юк. Ләкин хайваннардан аермалы булары Аллаһ Таала безгә шушы акыл ниъмәтен биргән. Һәм шуңа күрә дә безнең ислам динендә акылны сакларга кирәк. Ни өчен бу теге хәмерләр эшергә ярамый? Хәмер эшкәч кешенең акылы китә. Акылы югала, акылсызлана. Ни өчен наркотиклар кулланырга ярамый? Шулай ук акылы җуя кеше. Бу акыл шулай ук әманәт Аллаһ Тааладан тапшырылган. Шуңа күрә бу акылыбызны сакларга тиешбез. Шушындый бузыклы төрле Аллаһ Таала тыйган харам нәрсәләрдән, акылны буза торган, акылдан жудыра торган. Тынычлык, иминлек ниъмәте. Алхамдулилlah, бүгенге көндә без яшибез. Алхамдулилlah, илебездә, дәүләтебездә тынычлык. Бар бит шундый илләр, кая бик каты сугышлар бара, бик каты теге тынычсызлык, атыш, үтереш анда. Без алхамдулилlah тынычлыкта яшибез. Бу шулай бик зур ниъмәт. Карасак анда кайсы гына илдән алмасаң, бөтенесе түгел, хайран гына илләрдә инде бик каты теге ачлык, сугыш бара, кан куюлар бара. Без алхамдулилlah шөкер итәргә кирәк. Ләкин без барыбер нишлибез? Зарланабыз. Монсы шамый, тегесе шамый ди. Ләкин шуны искә төшерә кирәк. Бүтән җирдә сугыш бара, ачлык бара, бездә бит алхамдулилlah тынычлык нинди генә булмасын, яшибез бит. Алхамдулилlah, корал атып та килмиләр. Бу шулай тынычлык Аллаһ Тааланың зур ниъмәте. Пәйгамбер саллаллаху алейхи әйткән бит. Тирмизи җыентыгында килә торган хадисендә: "Мен асбаха минкум آمنا في سربه معافا في جسده عنده الطعام يوم كأنما حيزت له الدنيا بحذافير هذه." Кемде торсады, иминлектәде, иртә белән дә уяна икән инде диме? Һәм тынычлыкта, иминлектә икән. Безнең шикелле, алхамдулилlah, уянабыз бит. Тынычлыкта, иминлектә, йортыбыз, илебез, җиребез тынычлыкта икән ди. Муафан фи джазадихи ди. Һәм сәламәт тәндә ди. Алхамдулилlah, аягы йөри, колагы ишетә, күзе күрә, куллары эшли икән, сәламәт тәндә икән ди. Ашарлык ризыгы бар икән ди. Бу кеше инде ди бөтен дөньяның байлыгын үзенә җыйган ди. Әгәр дә без иртә белән уянабыз, бездә тынычлык, иминлек икән, алхамдулилlah, тынычлык, иминлек хәзерге көндә. Сәламәт тәндә икән ди, алхамдулилlah, барыбызда Аллаһка шөкер, сәламәт. Ашарлык ризыгы бар икән ди, алхамдулилlah, һәрберебезнең ашарлык ризыгы бар өендә. Бу бөтен дөньяның байлыгын үзенә алган ди. Чынлап та бит карасаң, ашарыңа бар икән, йөрисең икән сәламәт белән, тынычлык, иминлек икән. Бу бит инде чынлап бик зур байлык, бик зур ниъмәт. Һәм шулай ук вакыт ниъмәте. Алхамдулилlah, Аллаһ Таала шулай көне төне буе эштә түгел, күпмедер инде буш вакытыбыз бар, файдалы эшләр эшләргә. Шушы Аллаһ Таала шушы вакытны биргән безгә инде файдалы гамәлләр эшләргә, инде изгелекләр кылырга. Кем әгәр дә шушы вакытны Аллаһ Таала биргән вакыт ниъмәтен дөрес итеп куллана икән, ул бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешәчәк инде. Ләкин шушы вакытны кеше инде кызганычка каршы кадерсезли. Моңа дәлил булып та тора. Бухари җыентыгында килгән сахих хадис, Пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте: "Ниъмәтани мәгъбунун фихима кафирун минан нас, ас-сихха вал фарагh." Ике ниъмәт Аллаһ Тааланың. Күп кешеләр дә аның кадерен белми ди. Беренчесе дә сәламәтлек ди, икенчесе буш вакыт ди. Ягъни вакыт. Карасак шулай бит, без тәнебезгә нәрсә генә ашамыйбыз, нәрсә генә тутырмыйбыз, сәламәтлек кадерен белмибез, сакламыйбыз. Теләсә нәрсә ашыйбыз, теләсә нәрсә тутырабыз, сәламәтлегебезне кайгыртмыйбыз, аннан инде авырта башлыйбыз. Икенчесе инде буш вакыт. Чынлап та буш вакыт булса, без файдалы эш эшләү урынына, бер файдалы китап уку урынына, Кур'ан уку урынына, гыйбадат кылыр өчен, кешегә ярдәм итер өчен, гомумән җәмгыятькә бер файда китерер өчен без нишлибез? Вакытны әрәм-шәрәм итәбез. Или анда кирәкмәгән кинолар карыйбыз, яки буш сүз сөйләшәбез, я гайбат сатабыз, я кешене тикшерәбез анда.
Шундай кирәкмәгән нәрсәләр белән шөгыльләнәбез. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, шул ике нәрсәнең кадерен белми ди. Шуңа күрә менә бу вакыт безне инде илтә, яки шушы җәннәткә, уңышка, яки инде хәсрәткә илтә. Һәм вакытның тагын кадерен белергә кирәк, ниъмәтнең диек, вакыт ниъмәтен, чөнки шушы вакытны кире кайтарып булмый. Ул китте икән, кире кайтмый. Мәсәлән, малны югалтабыз икән, акчаны кире эшләп кайтарып була. Югалтсаң 1000 акчаны, эшләп 1000-ны кайтара аласың. Әмма ләкин вакытны аны кайтарып булмый. Күпме генә мал түксәң дә, нәрсә генә эшләсәң дә, вакыт кайтмый. Шуңа күрә шу вакыт ниъмәтен шулай куллана белергә кирәк. Шуңа ашау эчү ниъмәте, әлхәмдүлилләh. Һәрберебездә ашарга, эчәргә бар. Шулай ук менә әйтеп киткән идем, сугыш барган илләр бар, анда бит ашарга юк. Африка илләрендә күпме фақир илләр бар. Бер телем ипи таба алмыйлар ашарга. Без инде ипине хәзер искерсә инде чүплеккә чыгарып ташлыйбыз. Шуңа хәтлек инде дәрәҗәгә җиттек. Ул теге мәҗлесләр әзерлибез икән дә, өстәлләр сыгылып тора. Аны яртысы инде ашап бетерә алмыйбыз, чүплеккә чыгарып атабыз. Һәм менә бу исраф, Алла сакласын. Аллаһ Тәала иң яратмаган нәрсәсе исраф. Һәм шушы исраф аркасында Аллаһтан шушы ниъмәтне алырга мөмкин. Чөнки Алла Субханаһу ва Тәала Куръанда әйтә, Араф сүрәсе 31 аятында: "Кулу вашрабу ва ла тусрифу" ди. Ашагыз, эшегез ди, әмма ләкин эшләмәгез ди. Әмер итеп әйтә, исраф кылмагыз ди. Иннаху ла юхиббул мусрифин ди. Хаклыкта ди, дөрестлектә Аллаһ Тәала исраф кылучыларны яратмый ди. Бу нәрсә дигән сүз? Исраф кылучыны Аллаһ Тәала яратмый, яратмагач нишләтәчәк? Шушы ниъмәтне бездән алырга мөмкин. Әгәр дә без исраф кылудан туктамасак. Шуңа күрә кеше үзенә җитәрлек ризык кына алырга тиеш. Ашап бетерерлек ризык кына алырга тиеш. Әмма ләкин кала икән, ул чүплеккә ташларга тиеш түгел. Я берәр мохтаҗга бирергә тиеш, я күршесенә кертергә, я инде ким дигәндә хайванны ашатырга тиеш. Әмма ләкин бер кайчан да ризыкны чүплеккә ташларга ярамый. Алла сакласын, бу шушы аятка эләгергә мөмкин без. Аллаһ Тәала исраф кылучыларны яратмый ди. Шушы ниъмәтнең китүенең бер сәбәбе, шушы Аллаһ Тәала биргән ниъмәтнең кадерен белмибез икән, без исраф кылабыз икән, Аллаһ Тәала безнең шушы инде ниъмәтне алырга мөмкин. Һәм менә шушы ниъмәтне саклау өчен без нишләргә тиешбез? Иң беренче шөкер итәргә тиешбез. Шушы биргән ниъмәтләргә ризасызлык белдерергә тиеш түгелбез. Нинди генә ниъмәт булмасын, ризык мал, вакыт мал, тынычлык мал, сәламәтлек мал, ислам дине мал, нинди генә ниъмәт булмасын, без шөкер итәргә тиешбез. Туйдырды инде бу һаман саен сарык ите, туйдырды инде бу һаман шушы бәрәңге, туйдырды инде бу каты ипи, туйдырды инде бу дәүләте, туйдырды инде бу анда җирлеге дип әйтәбез икән, без шушы ниъмәткә инде ризасызлык белдерәбез. Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәала ачлык та җибәрергә мөмкин, сугыш та җибәрергә мөмкин, һәм башкаларында инде. Иң беренче ниъмәт дәвамлы булсын өчен без шөкер итәргә тиешбез инде. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Ибраһим сүрәсендә нәрсә ди? Фәин وَلَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ ди. Әгәр дә миңа ди шөкер итсәгез ди, мин сезгә арттырачакмын ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, әле шөкер итү белән шушы ниъмәтне тагын да арттырам ди. Әгәр дә без булган ризыгына, шушы яшәгән җиребезгә, биргән сәламәтлегебезгә, нинди сәламәтлегебез бар, нинди тән бар, шуңа бөтен шушы санап киткән ниъмәтләргә шөкер итәбез икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, арттырамын ди. Әгәр дә без әлхәмдүлилләһ шушы барлык биргән ниъмәтләреңә шөкер дип әйтәбез икән, Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә нәрсә арттырам ди. Аллаһ Тәгалә вәгъдәсен бозмый бер кайчан да. Әмма ләкин нәрсә ди? Дәвам итеп әйтә, әгәр дә инде ди шөкерсезлек, рәхмәтсезлек белдерсәгез ди, минем газабым каты ди. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә без шушы ниъмәтләреннән риза булмыйбыз икән, шөкер итмәйбез икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең инде газабы каты, безнең шушы ниъмәтләрне алырга да мөмкин. Һәм икенчесе, беренчесе шөкер итү булды. Икенчесе, без гөнаһлардан тыелырга тиешбез. Чөнки гөнаһлар шушы ниъмәтнең килүен, ниъмәтнең артуын, ниъмәтнең дәвамлылыгын киметә, ахыр чиктә бетереп тата. Әгәр дә без гөнаһлардан тыелмыйбыз икән,
bir сәбәп булып тора шушы ниъмәтнең бетүенә, кимүенә. Өченчесе инде без изгелекләр кылырга тиешбез. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә тиешбез. Иң яратканы шушы фарыз гамәлләрен үтәргә тиешбез. Аннары инде нәфил гыйбадәтләр, нәфил изгелекләр кылырга тиешбез. Шул вакытта шушы ниъмәтләрне саклап калып була һәм инде дәвам иттереп була. Әгәр без шөкер итәбез икән, гынаһлардан тыелабыз икән, һәм инде Аллаһ Тәгалә әмерләрен үтибез, кушканнарын үтибез икән, изгелекләр кылабыз, яхшылыклар кылабыз, җәмгыятькә файда китерәбез икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде безгә инде шушы ниъмәтне тагын да арттырачак, тагын да дәвам иттерәчәк инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде һәр барчабызга да тәүфыйк хидаят бирсен, шушы ниъмәтләргә инде шөкер итеп, гынаһлардан тыелып, изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа